Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Түбәдән аккан су фатирга керә. С-26 йортында яшәүчеләрнең проблемаларын кайчан шишәрләр, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Беренче төркем инвалид инде елдан артык үзенә тиешле колясканы ала алмый. Шолотованың кайнар элемтә телефонына борчулы шәһәрдәшләр шалтыратты. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. 26-нчы гимназия укучылары математика буенча халыкара турнирда җиңеп кайттылар. Яшь архимедлар белән Римма Султанова очрашты. Түбәдән су фатирларга ага. Мондый проблема белән С-26 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. 5-нче катта яшәүчеләр язның беренче атнасыннан ук тас һәм чиләк белән су бушата. Шаулары су басмасын өчен өйдә утырырга мәҗбүр. Проблеманы кайчан хәл итәчәкләр? Гүзәл Габдуллина сюжетында. Все течет, течет, все текло, все течет. Вот 3-й год. Халидә Мөхетдинова сүзләренә караганда, март башыннан ук су тама башлаган. 2007 елда йортта түбәгә капиталь ремонт ясалган. Проблемалар 3 ел элек башланган. Шул көннән көчле яңгырлар, көзге һәм язгы явым-төшемнәр эзсез узмый. Шабырдап ага, санап тормадым, таш төне буе ниттем, алдым ана особенно быел. Үткән еллар ул кадәр түли, но быел инде әллә төнне атырып уйрайта, көндез карап кына торам, бер кайда чыкмыйм. Шабырдап ага, бөтен плиткаларымны юкка чыгарып бетте. Күршеләрдә дә нәкъ шул проблема, тартырылган түшәмнәр мәсьәләне шишәргә булышыр дип уйлаганнар, әмма ялгышканнар. Түшәмнәрдән су тамганы ишетелә. Потолок отвисает итеп нитә су нейне жул алганчы үзенчә нитеп инде ишетелеп тора кызым. Все ишетелә уже, что оннан су ага. Потому что кругом ачык ул безнең. Хәтта подъездда да су тамган саргылт эзләр бар. Идарәче компаниядә проблема турында беләбез дип аңлаттылар. Бәлки түбәдә материал зыян күргән яки түбә җиләре йырылгандыр диялар. Иртәгә белгечләр урынга чыгарга һәм йортның түбәсенә агымдагы ремонт ясарга вәгъдә иттеләр. Жилком сервис оешмасында шәһәрдәшләргә килгән зыянны капларга әзерләр. Моның өчен гариза язарга кирәк. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Юлны чистартмыйлар, машиналары бата йөрергә уңайсыз. 50-нче комплекста торучы шәһәрдәшебез әйтүенчә, 50-13 һәм 50-14 йортлары арасындагы юл машина йөртүчеләргә һәм җәяүлеләргә дә күп уңайсызлыклар тудыра. Якында гына 49-нчы мәктәп балалар уку йортына карлы һәм бозлавыклы юлдан йөрергә мәҗбүр. Юлны кайчан чистартырлар? Мәрьям Файрушина ачыклады. 50-13 һәм 50-14 йортлары арасында урнашкан юлдан көн сайын берничә йөз шәһәрдәшебез үтә. Ерак түгел Чулман проспектына чыгу юлы, ә якында 49-нчы кадет мәктәбе урнашкан. Тик әлеге юлның торышы канәгатьләнерлек түгел, биредә тирән колея. Сегодня даже в больницу на прием опоздала из-за этого. Такси вызывали, но еле-еле там проехали, невозможно было. Одна машина застряла, в общем, пробка образовалась такая маленькая. И опоздала на прием к врачу. У нас ребята с дорогами работают нормально, всю зиму чистят. Единственное, что-то весной как-то так вот, может не заметили, может прогуляли. 50-нче торак коммуналь хуҗалыгы оешмасында әлеге мәсьәлә буенча зарларны еш кабул итәбез диделәр. Тик әлеге юл өчен алар җаваплы түгел. Кем чистартырга тиеш дигән сорауга төгәл җавап бирә алмадылар. Автомобиль юллары оешмасы дип фаразлыйлар. Шуңа да карамастан 50-нче торак коммуналь хуҗалыгында һәм Камстрой сервис идарә итүче оешмасында бу елны мөмкинлек булу белән якын арада чистартырбыз дип вәгъдә иттеләр. Мәрьям Файрушина, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Инде елдан артык беренче төркем инвалид үзенә тиешле колясканы ала алмый. Шалытовының кайнар элемтә телефонына чарасызлыктан Галина Попованың туганнары мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, җаваплы белгечләргә мөрәҗәгатләрнең нәтиҗәсе юк, булыр дигән вәгъдәләр генә ишетәбез диалар. Ләйсән Ханова дәвам итә. Минуттан кайда звонить итәргә, кемнән сорарга, кемгә итәргә тагын. Казанга звонить итеп көтегез. Була диләр. Галина Васильевна инде 2нче ел урын өстендә, ул беренче төркем инвалид, йөри алмый, ятып кына торырга мәҗбүр. Кызы Венера Токарева сүзләренә караганда, пенсионер коляска алу өчен исемлектә тора, тик аны бирергә генә ашыкмыйлар. Коляска бик кирәк, конечно, урамга да чыгартырга менә булай, мучага да кертергә инде җуындырырга әзрәк. Но юк, звонить иткән саен көтегез диләр инде. Булыр көтегез, менә 2нче ел бит инде хәзер. Нинди дә булса сәбәпләр аркасында инвалидлык группасы алган кешеләр еш кына чит кеше ярдәменнән башка хәрәкәтләнә алмый. Һәм закон белән аларны яклау һәм саклау чаралары билгеләнгән.
Бірінші түркім инвалид қойшан өзіне закон негізінде тиеш болған коляскаға тиінір, біз социаль именият фондының жерлі бөлігіне рәсми мүрежағат юлладық. Білгішлер айтуынша, Галина Попова коляска алу үшін 2018 жылының 3 июлінде есепке қойылған. Бүгінгі техник тірнеклендіру шараларын қойтару үшін дәулет контракты түзілген. Исемлік ұйышмаға топшырылған. Социаль именият фондында шандыруларынша Галина Попова колясканы ағымдағы елінің март ақырына қадар беруге тиешлер. Біз проблеманың шешілішін күзетіп барашақпыз. Есенханова, Ленар Султанов, Фәнис Ихсанов, Яңалықлар. Пенсия фонды идарәсе белгечләре шәһәрдәшләрне игътибарлы булырга өнди. Мошенникларның яңа алдау очраклары теркәлгән. Төрле мессенджерларга хәбәр җибәрәләр. Анда хатын-кыз тавышы пенсия фондына мөрәҗәгать итеп, банк исәп-хисап номерына күчерелгән акча турында тулы белешмә алырга чакыра. Бу алдау диделәр безгә пенсия фондында. Работа пенсионного фонда – это работа с персональными данными. Мошенники в первую очередь охотятся за вашими персональными данными и за вашими номерами банковских карт, скорее всего. Вот, поэтому пенсионный фонд не звонит, пенсионный фонд по телефону ни у кого не спрашивает персональные данные, ни у кого не спрашивает номера карт для каких-то либо перечислений. Будьте бдительны. 26 гимназияның яшь математиклары 2 Европа турнирында җиңү яуладылар. Математика ярышлары Минск шәһәрендә узды. Анда 5 илдән 22 команда катнашты. Безнең Шаллы командасында 5 укучы, алар барысы да 6 Б сыйныфыннан. Халыкара турнирда беренче тапкыр катнашулары нәтиҗә яхшы, әмма тагын да яхшырак була алыр иде дип исәпли Бәләкәй Архиметлар һәм аларның укытучысы Любовь Баева. Вы с легкостью выиграли первый бой, второй бой. Третий бой оказался проблемным, но победу присудили. Тәртип шундый, һәрбер турнир яки олимпиададан соң уңышлар һәм кимчелекләр җентекләп тикшерелә. Бу юлы Любовь Владимировна ярышларга үзе бармаган. Менә команда Минскидан кайту белән аның кабинетында. Турнир 4 ярыштан торган. Катнашучыларның бурычы бирелгән вакыт эчендә мөмкин кадәр күбрәк бирем эшләү. Безнең укучылар 3 ярышта җиңеп чыккан. Вот на четвертый бой нам надо было решить как можно больше задач. Мы решили 6 задач, но одна задача у нас оказалась неверной. Biz türlü turnirlarda kanaştık. Lakin mandi dereceli turnirga biz birinci tapkır. Jünebizde big shot. Нәтиҗәдә 26 гимназия командасы турнирның югары лигасына керә, 2нче урын ала. Яшь Архиметларның 5-сидә Чаллының иң көчле математикларыннан берсе Любовь Баева да укыйлар. Аның шәкертләре республика, бөтен Россия, халыкара олимпиадаларда җиңү яулыйлар. Россия президенты премиясе лауреатлары. Мәктәпне тәмамлаучыларның 80% якыны Мәскәү, Санкт-Петербургның иң абруйлы югары уку йортларына укырга керә. Безнең балалар төрле фәннәр буенча, аеруча инде математика фәне буенча төрле олимпиадаларда, конкурсларда җиңәләр һәм безнең күрсәткечләребез бик югары. Балалар безнең гимназияны бетергәчтен төрле югары уку йортларына керәләр, бюджетка керәләр алар. Шунысы куандыра, студент кызлар, егетләр туган мәктәпләр белән элемтәне өзмиләр. Каникул вакытларында Чаллыга кайтып математик лагерьларда эшлиләр, укучыларны төрле ярышларга алып баралар. Римма Султанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Приближайте весну с покупками Wesson. Чай «Чемпион» белый 250 граммов 149,90. Консервы 6 соток, зеленый горошек, кукуруза 425 миллилитров 43,90. Действительно выгодно. Акция действует с 12 по 18 марта. Участвуйте в акции «Чудо-огород». Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка» 39 23 23.